Akrala ruhta. Ey Allah'ım. Менә ул кадрлар. Ульян шәһәренең Идел Арыяк районында урнашкан татар йорты ярты сәгать эчендә янып юкка чыга. Халык кеше белән торгызылган бина кара күмергә әйләнә. Назначены соответствующие экспертизы. Экспертизалар билгеләнде, тикшерү бара. Ул тәмамлангач кына янгынның сәбәпләрен әйтеп булачак. Хуҗаларның һәм янгын сүндерүчеләрнең әйтүләренә караганда, бу йортка ут төрткәннәр. Эчкә кереп сипкәннәр, нәрсә булса да инде. Әйләнәт йөрәсенә, потому что ул бик тигез барабана ничектер. Кабынып киткән сразу. 20 елдан артык хуҗасы торган бу балалар бакчасы бинасын 2014 елда ремонтлап, мәхәллә ачалар. Җирле автономия җитәкчесе, мәхәллә рәисе Рафаил Нәҗметдинов үтенече буенча, ул вакыттагы район башлыгы Наил Юмакулов бу бинаны мөселманнарга бирү турында карар чыгара. Бирдә һәр көнне намазлар укыла, төрле мәҗлесләр уздырыла башлый. Ә берничә ел элек Рафаил хәзрәт йорт сатып алып, анда татар халкының көн күреш музеен эшләтү җибәрә. Шәһәр ортасында татар йорты салып, утар эшләп куя. Менә бу йорт ясалган шәһәр балалары өчен. Әле мондагы безнеңке дән яшьрәкләр дә белмиләр, ничек торганнар авылда. Менә бу шул тормышның 100 ел торган авыл халкының тормышы бу монда. Ой сайын гына түгел, атна сайын бик күп кеше катнашында һәр төрле чаралар уздырылгач, бу йорт кысан була башлый. Шуннан соң Рафаил дустары белән киңәшә дә, янәшәдә генә яңа йорт салырга карар кылалар. Шулай итеп, монда 96 квадрат метрлы мәйданда ир яңа йорт барлыкка килә. Аны төзү, материаллар алу барысы да халыктан җыйган акчага. Бөтен түрәләрен үтик без, бөтен крышларын булыштык, әмбә белән. Нүкләрен тыттык, чүбекләрен тыттык. Ахыргы елны, ахыргы көнне яңар алдыннан без икәү Сәйфулла Abi Sayfullah Bırat'ın bilen istedik dört terezenini koyup düştük. Gözlerden yaş çıkar şuna korup. Bizge jalkı buldu jalkı. Ben jalkı. Giregerdin iyi bir katı dediler. Bizden kazine biz kanalında yüz etsindeki kalı içindir şol bir katı. Rafael Hacı bildirgen şey gelecekte bu yurtna alar akşa işlevi maksatında tüvül. Muhtaçlarga yerden bitu. Dini yılalarımızın sakla için faydalanırga niyetliler. Benim köptenden tilegim var. Bina şu Novgorod'da yaşayan her gün için bir hatabet için yatar alından kimden aşarına yok alarına gereçi muhtaçlarga gereçi aş pişirip aşatırga diye bir şimdi fikrim ol bizim var. Yangın yurt bilen bundan bir nişe yıllık aşılgan Tatar Utarı Müzeyi arası ni bara 40-50 metre gına. Yangın sündürüşler tarışlığı bilen Allah'a şükür elgi müzeyini saklap kala alganlar. Мәхәллә халкы, район татар автономиясе активистлары бу урында яңа бина торгызырга карар кылган. Алар өлкә, шәһәр җитәкчелеге, Бөтендөнья татар конгрессы һәм битараф булмаучылар йөрәгенең ярдәменә дә өметләнә. Ульянскидан Рамис Сафин, Ахмед Мәдәрисов, Яңа Гасыр каналы.